Сәлам кызлар, егетләр, абзый апалар. Азатлыкта яшьләр тапшыруы һәм бүгенге кунагыбыз Айфара төркеменең солисты Алмаз Шарифуллин. Нәрсәгә Алмазны инде тагын чакырдыгыз дип сорасагыз, аларның быел беләсездер, төркемгә 20 ел тула. Юбилей еллары һәм шул уңайдан 13 апрельдә Боз сараенда зур концертлары булачак. Инде менә 20 ел дигәч, Алмаз шундый сорау бирәс килә сиңа, Алмаз әфәнде, шунында өлкәнәюегез сизеләме, гомер үткәне сизеләме? Индер яшь буыннан урта буынга күчүегезне сизәсезме? Чөнки бит сез хәзер яшь башкаручылар түгел хәзерге. Сәлем, бартана беренчедән. Дөресен әйткәнчә, бик әллә нәрсә сизелми гомернең үткәне. Как будто менә әлләдәге баягы шуңа күрә или безнең менә ничек дип әйтим сиңа дөресрәк булсын өчен. Или бергә булып торганга менә шулай микән инде ул. Гел теге бердә аерылмыйча теге бергә яшәмибез инде. Постоянно бергә яшибез. 20 ел буе талкалып итеп югалашып йөргән булмады. Ләкин синең 20 ел түгелдер инде синең Айфарада булуыңа. Минем әзрәк кимерәк, чүт кенә берничә ел. Ярты гомер монда үтте дип әйтеп була. Төп нигезне саклап калдымы Айфара? Үзгәрешләр кичермәдеме? Таркалмадымы? Айфара булгач төп нигезне ул саклаячак та, әле киләчәктә дә, бүгенге көндә генә түгел. Ана төп оештыручылар да пока исән сау, Аллага шөкер. Ул инде Фәнис әфәнде. Фәнис Мортазин белән Рәшит Максутов, ике җегет, алар бит оештырды моннан 20 ел элек. Менә син аларны гел искә аласың. Бу олуларны зурлаумы? Зурлаудан түгел, но алар бит инде зур эш башкарган. Все-таки аларның башларына килгән бу. Ләкин бит Айфараның язмышы соңгы 10 елда сиңа бәйле иде. Сиңа бәйле, менә просто как нәрсә дип әйтим инде менә. Как руководствоны үз өстемә алдым просто. Дальше алып китү. Менә елдан ел бит инде менә күп теге чыгышларда искә төшереп китәм, гел менә теге әңгәмәләрдә гел теге искә төшереп сөйләп китәм аның турында. Шоу бизнес системасы ул гел үзгәреп тора. Яңарып тора анда. Башкача ни белән караш белән карарга кирәк елдан ел. Шуңа күрә менә шул якны мин просто үз өстемә алдым. Төп аның геройлары все-таки шул Фәнис белән Рәшит кала бәрбер. Һәм инде алар барысы да булачак 13 апрельдә Боз сараенда. Алар, кемдер инде сәхнәдән тыш булачак инде, кемдер сәхнәдә булачак. Рәшит бит инде күрше самый өлкәнебезнең Рәшит, шуңа күрә ул сәхнәгә чыгып тормаячак. Бигрәк тә Боз сараенда булачак сәхнә. Бик тә була бит әле, анда мәктә җитә алмый. Ул менә җитә башласа, концерт битеп китергән може. Шуңа күрә аны ул чыгып тормый анда. Алай әйтеп, искә төшереп китәбез инде бәрбер. Инде Боз сарае булгач анда чыгымнар да күбрәктер, зуррак халык та күбрәк халык та сыяла торгандыр әйме? Сыя килсә, килмәсә сыймый инде. Шул гына. Ә менә ярдәмчеләрегез, игәнәчләрегез, бай дусларыгыз ярдәм итәме? Кемнәр соң бай дуслар? Бай дуслар алса мин дә Фәнис. Һәм башка безнең җегетләр менә шулар инде. Шулай итеп без ике кулны күтәреп һәм җиңнәрне сызганып эшлибез икән, без аны җиңеп чыгабыз. Ягъни кемгәдер теләнеп, ниндер ширкәтләргә, компанияләргә кереп, әйдәгез аны правкомнарына, концертларга җаваплы, мәдәни чараларга җаваплы кешеләргә кереп, ярдәм итегез әле безгә дип әйтеп йөрмисезме? Юк, айтып йөрү дип ансы бар инде аның. Все-таки правкомнарына чыгып бәйләнеп итеп йөрмибез, просто информация гына бирәбез. Безнең менә шундый әзрәк концерт юкмы? Хәзер бит инде халыкны әзрәк шулай боздылар. Шулай тормыйча булмый. Распространительләр дә бар инде. Төрле күп кассалар да бар шәһәрдә инде. Ничек булып чыга шулай бар инде бәрбер. Бар. Таныш белешләр бар, все-таки бәрбер. Анда чакмыйча тоже булмый. Шулай киленгән системасы шулар. Аны яшереп утыра алмый. Бәяләр үзгәрмәдеме? Узган ел белән чагыштырганда билет бәяләре менә хәзер бит инде ягулыкка бәя арта, ашамлыкка арта, концерт бәяләре Айфарага артамы? Бәяне юк, Айфарага артуына артмас та, просто быел безнең кунаклар бик зур. Шуларны ул чыгымнарны все-таки менә каплау өчен әзрәк билетларны әзрәк югарырак куйдык инде. Ничә сум төгәлрәк әйтсәк? Ничә сумнан ничә сумга кадәр? 500 тәңкәдән 1000-гә кадәр. 1000 ярымда бар әле. Азы күп түгел, бар. Теге самый теге яратканнарына инде иң якын сектордан 1000 ярым итеп куйдык инде. Кемнәр соң менә кунаклар дидең, дәрәҗәле кунаклар дидең, кыйммәтле кунаклар дидең, кемнәр алар? Кыйммәтле дип әйтүдән түгел, просто билет бәясенә тәэсир иткәннәр инде барыбер. Билет бәясенә тәэсир иткән. Менә шуның берсе безнең инде ул күптәнге хыял иде. Без аналарны әле бүгенге көндә дә эшли дип уйламадык просто. Безнең Россиягә теге дискотека 80-х Мәскәүгә һәм легенда ретро FM-ларга кайтып күренә башлагачтан ул Joy төркеме инде 80-нче еллар легендасы.
Нидә күренә башлагач без аларны эзләргә керештек. Без эзләп таптык Москва аша, элемтәгә керештек. Чакырырга булдык 20 минутка. Без аны алар белән чөнки ни өчен дигәндә аны халык причем тут Джой дип уйларга булдылар, әйме? Ни өчен дигәндә моннан 20 ел элек шуларның менә Modern Talking, CCK һәм Joy, Mirage алты майларны тыңлап, менә шуларга ошашлы, аларныкы кебек түгел, шуларга ошашлы стильдә татар төркеме оештырырга кирәк дигән уй килгән менә Фәнис белән Рәшидкә. Һәм шул стильдә эшли башлаганда, шуңа күрә аларның монда килүе сәбәпсез түгел, сәбәпле монда сүз. Син контактта бик еш утырасың. Вакытың булу белән. Нинди сораулар күбрәк бирәләр һәм нинди сораулар бирмәсеннәр дисеңә? Һәм аларга син җавап бирергә тырышасыңмы? Юк, мин бик әлләнчә элемтәгә бик кермим. Мин шул карыйм тикшереп алам да инде кемнәр нәрсәдән да тели. Кайчан монда киләсез, кайчан тегендә киләсез дигән сораулар шунда язалар инде. Мин инде анда менә монда киләбез, шунда барабыз дип язып утырмыйм инде. Хәзерәк. Әгәр инде төп ни булса, искә язып куясың инде статуска. Инде үзем язып хәбәр булса. Син язып куям бит инде мин, кая нәрсә буласын инде. Шундый теге если менә сөйләшәсе килә дип әйтсәң, ястырын топтыры. Минем аралашасым сөйләшәсем килә иде дип. Бүгенге эстраданы күзәтәсеңме? Чөнки менә яңа клиплар килеп чыкты. Карадыңмы икән син? Юк, карамадым. Индива дигән җырчының клипы. Карамыйсың, карамадыңмы? Музыкаль кайнаклар карамыйсың? Музыкаль кайнаклар карамыйм. Мин кайнакларга үзем кермәгәч мин керергә тырышмыйм да. Ул нәрсәне, ул керергә анда проблема юк. Җырны бирдең дә матур итеп, договор заключать итеп, исключительно барыс медиага аларны күреп итеп үзе тагып куя. Ә ничек клип юк сезнең һаман? Кем белгән, мин клип турында уйлаганда юк. Лишнечә я ничә тиңнәр клип күреп итеп, нәрсә эшлим, белмим инде. Гомумән менә 20 елны караганда күбрәк нинди темалар кабатланган? Шул мәхәббәт инде ул бәрбер. Ничек кенә карамасын да теге җитәкчеләр ни сорау бирдең син? Социаль Юк, андый нәрсәгә без кермәячәкбез дә. Социаль җырлар. Это безнеке түгел. Это не наш формат. Барлык хитлар да булачакмы ул концептта? Только барлык менә 20 ел эчендә булган хитлар гына булачак. Хитлар. Таныш җырлар гына. Бер-ике, может, бер-ике яңа җыр кертеп алабыз. Так, для ознакомления менә шундый гына. Ә сез ул яңа җырларны кайвакыт менә ишеткән бер машинада көйләп йөрисез, кабатлап йөрисез. Бар андый хәзер дә шулай инде. Телегездә кайсыдыр әйләнмиме? Менә безгә куплетым булса да ничектер сезгә дә ярдәм булыр иде. Бик чибәр түгел дигән бер җыр әйләндерик пока. Тик шун үзең шуны белмисең. Шуңа карамастан һаман егетләрне күзлисең. О-о-о.